Гасырлардан гасырларга күчеп килгән, көтеп алган Сабантуй бәйрәмнәре. Барлык милләт халкы чын күңелдән рәхәтләнеп бергә ял итсен әле. Сабантуй хезмәт бәйрәме, тәмамланган чәчүләр, бәйрәмдә җырлар агыла һәм дә дәртле биюләр. Көч сынашсын батырлары, яуласыннар җиңүләр, уен көлке булган җирдә дуслык, бердәмлек җиңәр. Быелгы бәйрәмнәребез онлайн гына үтә, шулай булуга карамастан, күңел бәйрәмне көтә. Күңелле үтсен гомерләр, эш белән, бәйрәм белән, бәхет, шатлыклар телимен сезгә чын күңелемнән. Кадерле дусларым, кадерле милләттәшләрем, быелгы Сабантуйларыбыз онлайн гына үтсә дә, менә шушы җәйге матур көннәрдә күңелебез иң изге Сабантуй бәйрәмнәрен көтә. Сезгә бу көннәрдә зур уңышлар, бәхет, шатлык, озын тыныч гомерләр телим. Күкләребез аяз булсын, илләребез тыныч булсын, бергә булыйк дуслар, бердәм булыйк. Бәйрәмнәр белән сезне.